TV. Сәлем дуслар, эфирда сезне мин Ранил Нуриев сәламлим. Сәламлим һәм бүгенге темабызны игълан итәм. Музыкаль биеклекнең яңа чыгарылышында резидентларыбыз белән җәйге сезонга нәтиҗә ясарбыз. Кем кайда ял иткән, ниләр эшләгәннәр, хәзер барысын да белербез. Киттек. Хит-парадыбызның иң күңелсез мизгеле бер резидентыбыз белән саубуллашу. Венера Ганиева башкаруында Зәңгәр томан җырын соңгы тапкыр тапшыру кысаларында тыңлап узыйк. Күзләремдә минем нурлар типи, сыман нурсыз каллар кебек, җырларымда сүзләр. Әй сөйкелем синең, хисең минем өчен әле һаман. Зәңгәр томан, синең хисең, зәңгәр томан. Шулай итеп, бу атнаның премьерасына да килеп җиттек, дуслар. Музыкаль биеклеккә яшь талантлы җырчы Рамил Закиров килеп кушыла. Аңа уңышлар телик һәм "Эх, дәрт бар иде" җырын бергәләп тыңлап узыйк. Сыздырып, өеңдә йокласаң да уятырбыз сызгырып. Безнең күрше авылда гармун өзгән чагында, уйнап көлеп шаулап биек шулай булсын тагында. Без идек, без унике кыз идек, синдә егетләр янында без шаян йолдыз идек. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә чибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә чибәр кызлар пар иде. Төшик чишмә буена бергә кичке уенга, күмелсен чишмә буе дәртле җырларга моңга. Әйдә минем каршыма чак, син парлап биргә, риза таңга канчы шулай шаярырга көлергә. Без идек, без унике кыз идек, синдә егетләр янында без шаян йолдыз идек. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә чибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә чибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә чибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә чибәр кызлар пар иде. Дәртебез моң тулы күңелебез, җырлар биюгә оста егетләр һәм кызлар без. Уйнап торсын гармуннар, агылсын дәртле моңнар, шатлык нурына күмелеп атсыннар алсу таңнар. Без идек, без унике кыз идек, синдә егетләр янында без шаян йолдыз идек. Урамнар тар иде, ут кебек егетләргә чибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә чибәр кызлар пар иде.
Әсхәт bir шатыр җәйге сезоннарын bir сүз белән генә тасвирлады. Искиткеч. Рәхәтләнеп ял иттем. Буш вакытларымны гел гаиләм белән үткәрдем дип куанды Әсхәт. Хәзер инде җырчы яңа көчләр белән эшкә керешә. Спорт һәм фитнес өлкәсендә генә түгел, иҗатта да. Тиздән Әсхәт безгә өр-яңа клибын тәкъдим итәчәк. Түземсезлек белән көтәбез. Әлегә мәхәббәт бомба җырын бергәләп тыңлыйбыз. Salam! Yeah! Мәхәббәт минем кайны дулый, үзеңне күрмәсәм, җаныма һич тә урын тапмыйм, үзеңне күрмәсәм. Көнләшәм әллә ниләр уйлыйм, үзеңне күрмәсәм. Дөньяда синсез яши алмыйм, үзеңне күрмәсәм. Сине сөям, сөзәсең иркәм, күзләрең сөйли, гашыйксың икән, утларда янма. Уйланып durma, Кырсин кuşakka, мәхәббәт бомба. Чики чики вауа, вауа чики чики, чики чики вауа, вауа чики чики, чики чики вауа, вауа чики чики, чики чики вауа, вауа чики чики. Мәхәббәт минем янда ярсый, үзеңне күргәндә. Күзләрең нурлар шәшеп балкый, үзеңне күргәндә. Шатлыклар баса йөрәгем түрен, үзеңне күргәндә. Бәхетле итеп тоям мин бүген, үзеңне күргәндә. Сине сөям, сөзәсең иркәм, күзләрең сөйли, гашыйксың икән, утларда янма. Уйланып durma, Кырсин кuşakka, мәхәббәт бомба. Seni сөям, сөзәсең иркәм, күзләрең сөйли, гашыйксың икән, утларда янма. Уйланып durma, Кырсин кuşakka, мәхәббәт бомба. Чики чики вауа, вауа чики чики, чики чики вауа, вауа чики чики, чики чики вауа, вауа чики чики, чики чики вауа. Вауа, чики-чики. Кулар! Молодцы! Мәхәббәт бомба. Әсхәт! 8-нче урында Лилия Гыймаддинова. Аның җәе шулай ук ялларда узган. Бакчада җиләк-җимеш җитеште, хәзер алар белән шөгыльләнәм. Җәй буе ял иттем дип сөйләде ул. Әйтеп үтәргә кирәк, җырчы ял итү белән бер рәттән үзенең өр-яңа альбомын да яздырган. Әлеге альбом турында тулырак мәгълүматны сез шоу-биз тапшыруының алдагы чыгарылышларыннан белә алырсыз.
Söylülerimde deyip Eytken idin sağ bulaşkanda Düşlerimde görem seni hazır Yuvalasın tağına atkanıda Yanamda dağın sinsiz günüm Dünya meşakkatı iğnemede Yarı eli tatlı düşlerim var Sağınğanda seni önümede Yalılar şulay yaşidiler Düşlerinden günüde kış olar Alıp gülse iken tatlı düşler Bahit iridesine yol solar Yanamda dağın sinsiz günüm Dünya meşakkatı iğnemede Yarı eli tatlı düşlerim var Sağınğanda seni önümede Yanamda dağın sinsiz günüm Dünya meşakkatı iğnemede Yarı eli tatlı düşlerim var Sağınğanda seni önümede Yarı eli tatlı düşlerim var Sağınğanda seni önümede Келесі резидентimiz шешке жайны шулай ук сагынып искә алды. Хәер, әле җәй киткән дә кебек түгел, ләкин җәй белән бәйле хатирәләр бар ди ул. Карганмыйм язмышка дип җырлаучы шешкә бүген 7нче баскычта. Ишекне син яптың, башканы син таптың, мин көтәрмен диеп уйладым. Ялгызлык бик яман, тик мин ялгыз калмам, тормышымнан мин әле туймадым. Карганып язмышка, буылып сагышка, мәңге яшәрмен дип ялгышма. Мин синнән көчлерәк, табармын бер терәк, хисләремә бүтән ябышма. Китүләр бик авыр, җаннарны өшетә,
Сул кылды күңелдә үпкәләр. Артыңа борылма, яныма ыргылма, хисләр үдерли дә үтәләр. Карганып язмышка, буылып сагышка, мәңге яшәр бу дип ялгышма. Мин синнән көчлерәк, табармын бер терәк, хисләремә бүтән ябышма. Карганып язмышка, буылып сагышка, мәңге яшәр бу дип ялгышма. Мин синнән көчлерәк, табармын бер терәк, хисләремә бүтән ябышма. Кайтасың, жанға ут саласың, йөрәгем ашкышы бүтәндә. Ир булып кала бер, мәхәббәт була бер, үткәннең тузанын күтәрмә. Карганып язмышка, буылып сагышка, мәңге яшәрмен дип ялгышма. Мин синнән көчлерәк, янымда бары терәк, хисләремә бүтән ябышма. Карганып язмышка, буылып сагышка, мәңге яшәр бу дип ялгышма. Мин синнән көчлерәк, янымда бары терәк, хисләремә бүтән ябышма. Мин синнән көчлерәк, янымда бары терәк, хисләремә бүтән ябышма. Хисләремә бүтән ябышма. Пар алма җыры белән хит парадыбызда катнашучы Зөфәр Хәйретдинов җәйге ялларын әле дә дәвам итә. Миңа ял итеп рәхәтләнеп күңел ачар өчен җәй булды ни, булмады ни. Көз ни, кыш ни, үз күңелемне күрә беләм ди ул. Бүген Зөфәр әфәнде 6-нчы урында карыйбыз.
Жай тамам дип буйгырга кирәк түгел, дуслар. Киресенчә, яңа концерт сезоны ачыла дип шатланырга кирәк. Татар эстрадасы артистлары сезне 28 сентябрьдә Уникста зур сезон ачылышы концертында көтеп калалар. Бармый калмагыз, билетлар инде сатуда. Ә хәзер сезнең экраннарда синең янда рәхәт җыры белән Диләрә Иләлетдинова. Бүләк итмә әле, нурың сипсен алар күпләргә, мәхәббәтең назлы карашларың, алып менсен мине күкләргә, синең белән шундый рәхәт миңа, карашыңнан назлар түгелә, сөюеңне тоеп яшәгәнгә. Яшын тыя алмаса, сүзләр беткәч сөю аңлатырга, сандугачлар булып сайраса, синең белән шундый рәхәт миңа, карашыңнан назлар түгелә, сөюеңне тоеп яшәгәнгә, бер елмая күңелем бер көлә. Һәр чак янарымда, сулмасын дип синсез чәчәгем, беләсең бит йөрәк син дип тибә, яшәү түгел синсез яшәү, синең белән шундый рәхәт миңа, карашыңнан назлар түгелә, сөюеңне тоеп яшәгәнгә. Bir yılmaya күңелем bir көлә, синең белән шундый рәхәт миңа, карашыңнан назлар түгелә, сөюеңне тоеп яшәгәнгә, bir yılmaya күңелем bir көлә, сөюеңне тоеп яшәгәнгә, bir yılmaya күңелем bir көлә. Җәй көне артистларның эше юк дип уйлый күрмәгез, дуслар. Иң җылы ел фасылы киресенчә артистлар өчен кызу вакыт. Чөнки бар дөнья буйлап сабан туйлар дерли. Ә быелгы җәйнең һава торышы сабан туй чорын икеләтә озынайтты. Салкын җәй сабан туйларга гына тәэсир итеп калмады, клиплар төшерү процессын да тоткарлады. Моның хакта тулырак Рамазанов гаиләсе сөйли алачак. Урамда төшерә торган эпизодларны яңгыр яу сәбәпле озак төшереп бетерә алмадык дип сөйләде алар. Шуңа карамастан Ризат белән Зинирәнең клиплар исемлеге 2 өр-яңа клипка арткан. Котлыйбыз һәм үпкәләмә җырын бергәләп тыңлыйбыз. Зинир, у меня бөтенләй кызыксындырмый, но мин сине генә яратам, Зинка. Нишлисең
Uzun sen zihnir öpkeleme indi. Zihnir diyeyim. Rafael nuttukta indi. No, dürüst bulmadı bir deyince. Nişik. No benim. No zihniri min yaratam. Жеңілгені берілмейдір ешулері аңлашып Өпкәлесі дә келгәлі бір-біріңе қой вақыт Өпкә, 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 өпкәләмә Өпкә, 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 өпкәләмә Өпкәләмә, өпкәләмә Өпкәләмә Әрнетмейкле күңілләріне Düşмәсінләр кәйіфләр Ғафулар ит, ашу етмә Бола қалса ғайыпләр Өпкә, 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 өпкәләмә Өпкә, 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 өпкәләмә Өпкәләмә, өпкәләмә Өпкәләмә Өпкә, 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 өпкәләмә Өпкә, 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 өпкәләмә Өпкәләмә, өпкәләмә Өпкәләмә Бірде сәбәп табылмасын Бұл сүйуден туярлық Өпкәлесі келгенде дә Қала білік елмайып Өпкә, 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 өпкәләмә Өпкә, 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 өпкәләмә Өпкәләмә, өпкәләмә Өпкәләмә Өпкә, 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 өпкәләмә Өпкә, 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 өпкәләмә Өпкәләмә, өпкәләмә Өпкәләмә Өпкәләмә, өпкәләмә Өпкәләмә Шулай итеп хит парадыбызның көчле эшлегенә дә килеп җиттек, дуслар. 3нче урында Зәйнәп Фәрхетдинова. Эстрадабызның йөзе кашы булган җырчы узган җәйне тулаем эшкә багышлаган. Ял итеп торырга вакыт юк. Бар көчемне бер көн дип исемләнгән концерт программасын әзерләүгә куям дип уртаклашты ул. Шулай ук Зәйнәп ханым TMTV Production командасы белән берлектә Мин сине сөйгәнмен күптәннән җырына бик матур клип төшергән. Менә ничек җәйне үткәрергә кирәк. Зәйнәп ханымнан үрнәк алыгыз.
günlərdə Jeyyan dostlar jeyılışqa şəşək ata günlərdə Qar ürəklər yüzədir ərəmədə günlərdə Jeyyan dostlar jeyılışqa şəşək ata günlərdə Uzğan ömürlərinin uyularında Qatı bulsaq idilər biz birgə Uzğan ömürlərinin uyularında Qatı bulsaq idilər biz birgə Jidim jilek, jilekten qaytıb kilem Jilegin işitdəməli, sizni də şulay görəm Jidim jilek, jilekten qaytıb kilem Jilegin işitdəməli, sizni də şulay görəm Altını denge taptım fellali Su bıyılarında yürügen çokta Altını denge taptım fellali Jidim jilet Gürülügenleri bilen Biz yürüyüz dost işlerini Verdigenleri bilen Jidim jilet Gürülügenleri bilen Biz yürüyüz dost işlerini Verdigenleri bilen Altını denge bizge sormak tügel Bir görüşülere hellenir Altını denge bizge sormak tügel Bir görüşülere hellenir Fransız yavlıklar iştede Büküle dürtker işkele Sizinin bilen görüşüle Girmesin düşkede Fransız yavlıklar iştede Büküle dürtker işkele Sizinin bilen görüşüle Girmesin düşkede Sizinin bilen görüşüle Girmesin düşkede Sizinin bilen görüşüle Girmesin düşkede Elmir Nagimova jay boyu gailesi bilen avulda yol etken. Onun Instagram akkauntuna yazılışçılar jırşının utun yarganın, şulay ulu ulu Kamil'nin macaralarını qaradılar. Mine şulay dostlar, yol dege şit ilge ışırga demegen, avulda da rahatlanıp yol etip bulan. Altın baldaklar jırı bilen Elmir Nagimova ikinci orunda. Altın baldak saf hislerini Bexetke iltken sokmak Altın baldak saf hislerini Bexetke iltken sokmak Altın baldaklar birleştik Birgene bulsun indi Ömür yılların öterge Sayladım o
hislerimde Canı kayım şunday yok Sina bulgan hislerimde Canı kayım şunday yok Altın baldaklar bir eştik dergene bulsun indi Ömür yolların öterge sayladım var seni Altın baldaklar bir eştik dergene bulsun indi Ömür yolların öterge sayladım var seni Altın baldak şağılama Gözlerinden nur tama Allah birse en bəxtli Bularбыз bu dünyada Allah birse en bəxtli Bularбыз bu dünyada Altın baldaklar bir eştik dergene bulsun indi Ömür yolların öterge sayladım var seni Altın baldaklar bir eştik dergene bulsun indi Ömür yolların öterge sayladım var seni Ömür yolların öterge sayladım var seni Матур жырлар тыңлый бу атнада хит парадның иң югары бийиклегендә беренче баскычында урнашкан җырчыны да билгеләргә вакыт җитте. Төгәләрәге җырчыларны, чөнки беренче урында танылган дуэт Ләйсән Гимаева һәм Булат Бәйрәмов. Җырлары соң мәртәбә дип исемләнсә дә, музыкаль бийиклектә җиңүләре соңгысы булмасын. Рәхмәт. Тәмле булган. Кайчан син үзең ашарга пешереп, өстәлләр әзерләп, миңа романтика ясыйсың? Соң мәртәбә гашык булдым бугай Соң мәртәбә йөрәк яныр күк Синең генә назлы мәхәббәтең Җаннарыма шифа табар күк Соң мәртәбә соңгы тукталышта мәхәббәтем Сиңа тукталды Сине күргәч кенә йөрәгемдә Соң мәртәбә гүя уталды Соң мәртәбә соңгы тукталышта мәхәббәтем Сиңа тукталды Сине күргәч кенә йөрәгемдә Соң мәртәбә гүя уталды Соңгы тапкыр гашык булуымны Сине күргәч кенә аңладым Тик соңгысы булсын инде диеп Мәхәббәтем шулай сайладым Соң мәртәбә соңгы тукталышта мәхәббәтем Сиңа тукталды Сине күргәч кенә йөрәгемне Соң мәртәбә гүя уталды Соң мәртәбә соңгы тукталышта мәхәббәтем Сиңа тукталды Сине күргәч кенә йөрәгемне Соң мәртәбә гүя уталды Соң мәртәбә
Үзелер күзгә карап бер-береңне сөеп яшәүләргә ни җитә. Соң мәртәбә татлы хисләр белән янсын безнең йөрәк көймичә. Соң мәртәбә соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә. Сау булашыр вакытта килеп җитте дуслар. Сәгать дәвамында сезнең белән мин Ранил Нуриев идем. Киләсе очрашуларга кадәр пока.